TV. Хатын кызга бәхет өчен күп кирәкми, ире һәм башка әйберләр. Ул башка әйберләргә инде барысы да керә теге. Алтыны да, туны да, фатиры да, машинасы да һәм башкалар. Сәлам дуслар, ТМ-ТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы инде сизгәнсездер. Бу сүзләрне әйткәч, безгә бүген иҗади гаилә, иҗади пар килгәнен. Валескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры вәкилләре дип әйтигәле, ни өчен дигәндә, берсе аның танылган яшь артист Раил Шамсуаров, Раил сәлам. Сәмсез. Һәм Камал театрында диктор, тәрҗемәче булып хезмәт куючы, белеме буенча әлбәттә инде актриса Зөлфия Шамсуарова. Фамилия шулайдыр бит? Дөрес. Паспорт буенча. Дөрес, әйе шулай. Шамсуаровлар гаиләсебездә, бездә артистлар булгач инде кул чабалар гадәттә. Алкышлаулар чөнки алар аңа күнеккән. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр барыгызга да. Шатбыз сезне күрергә, үзебезнең менә аш бүлмәсендә. Сезгә бик ошыйдыр дип ышанып Бик калабыз. матур сездә. Шунда якты сезләргә бай аш бүлмәсе әзерләдек. Кем генә килсә дә иң беренче булып менә мин шунда бик тыйнак җигет үземе. Барыбер бүләген сорыйбыз инде. Шулай. Мондый бүләк алып килмәдегез микән дип. Әтисе бир. Соңгысында бик рәхәтләнеп барган бер спектакльгә. Искәндәр алып килгән билетлар. Андый билетлар юк икән тагын дип. Андый бар. Бу безнең бик җитди спектакль. Так. Бу безнең бик көчле спектакльбез. Исеме? Бу безнең премьера. Ак калфагым төшердем кулдан дип атала. Менә шул спектакльгә сезгә рәхим итеп алыгыз. Чакыру билеты Валескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия Бу театрына. искиткеч спектакль. Мин ул спектакльне карадым, шуңа күрә инде безнең коллективтагы кемгәдер бәхет елмаячак. Бик зур рәхмәт. Бу булды бер. Бик зур рәхмәт. Бүген бит ул спектакль бүген булачак, дуслар. Әйе. Бүген 7 гыйнвар көнне, так. Бүген бит әле икеләтә бәйрәм. Менә икенче бүләк бу диск чыкты күптән түгел генә. Камал театр артистлары җырлый дип атала. Менә шул дискны сезгә бүләк итәсе килә. Раиланда 4 җырны башкара. 4 җыр? Әйе. Менә сә 19 җырның 4-сен Раил. Әле үзе тыңламады да мин генә тыңладым. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Башыкны тыңладым. Ярар, тыңларбыз біз буны. Миннән дә бүләк бар. Ансыз. Шулай мин дә уйлаган идем. Әйе. Ул 2 Бу бүләк. ришвәт түгел дигән шоколад. Әйе. Бу сезнең спектакльдә кулланыла әллә ул? Әйе, безнең спектаклебездә бар шундый. Бармы ришвәткә дәва дигән. Ләкин бу ришвәт түгел. Менә монсы миңа калыр инде. Бик зур рәхмәт. Инде әйдәгез әле котлыйк телевизион тамашачыларыбызны да яңа еллар белән, сезне дә яңа 2018 еллар белән һәм бүгенге яңа тапшыруыбызны башлап җибәрик. Бүләкләрегезгә тагын бер зур рәхмәт. Инде бездән бүләк менә сезгә менә бу яшелчәләр, тавык ите. Сез шул бүләкләрне бүген кулланып, безнең тапшыруыбызның шарты буенча әлбәттә инде нәрсәдер әзерләргә тиеш булачаксыз. Берәр төрле кайнар ризык һәм берәр төрле салат, малат, тарларны. Исемен ничек кушасыз инде. Сырыга да башта син Зөлфия менә нәрсә әзерләр идең син менә монда гөмбә күрәм мин, йомырка, бәрәңге бик мулдан биргәннәр әле сезгә бүген. Әйе, шул. Яшелчә күп. Ингредиентларны гадәттә моны күп тә булмыймы? Әйе, менә бәрәңге дә бар, яшелчә күп булгач. Кукуруза да бар хәтта. Раил безнең файдалы ризык ярата, шуңа күрә рагу Ул әвәлә файда ул үләнне генә ашар инде. рагу әвәләсәк була инде шунда. Аннары котлет ясасам була, менә тавыгы бар икән. Котлет ясыйм. Син котлет ясыйсың. Әйе, рагу котлет белән бергә инде. Алай. Уйлаган Раил белән. ясый онда котлет. Яхшы, ярар, мин риза. Һәм берәр матур салат ясыйм. Матур салат. Исеме дә бар. Әле Матур салат. илһамым килмәде хәзер. Уйлап табырмын. Раил, менә син һич ничек хәзер матур салат дигән салат ясый алмыйсың, чөнки ул Зөлфиянеке. Һәм рагу ясыйм. Сиңа башка нәрсә әзерләргә кирәк. Я. Мин инде Минем Зөлфияне пешергәнен күргәнем бар дип башласың. Мин үз чиратымда әйбер булмаганда, аптыраганнан пешерә торган әйбер пешереп карыйсым килә. Ул салатны без Дәванидән өйрәндек. Аптырагач ясый торган әтисе. Аның өчен безгә кирәк булачак Ишкенә әйбер. ишкенә әйбер, кишер,
yumurqa. Так, yumurqasi bor. Әйе. Һәм Akishini topamiz. Нәрсә кирәк? Бар кешеләр. Бар кешеләр. Майонез кирәк һәм кукуруз. Бетте. 4 булды инде монда. Син 4 санадың. Майонез. Майонез инде анысы. Сәтәмлек кеше. Ярар. Девари салаты булачак. Әйе, дәвани салат дип атала. Ярар. Кайнар ризык. Кайнар ризыктан без гөмбәләр бар икән. Менә бәрәңге белән гөмбә пешерәбез Алла бирсә. Тавыгын. Кыздырасың. Әйе, кыздырабыз. Тавыгын да кыздырабыз. Тавыгын Юк, кыздырмыйбыз. тавыгыннан мен котлет ясыйм бит. Сиңа тапшырабыз. Әйе, мен Вот, булды менә хәзер картина. Фирменный. Картина ясалды монда Әйе, хәзер. фирменный Картина котлетны ясый. урнашты дип әйтик. Ян, инде сезгә әйтеп куйым ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыты заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар, менә шундый шәп табаларыбыз бар безнең, име. Нинди диаметрда телисең, ай, булай телисең, кыздырасың, булай телисең, әйләндереп кыздырасың. Һәм инде әле шунысы игътибар итәргә кирәк, менә мондый табаларны алганда, асларында күрәсез, фирменный логотиплары бар. Сезнең идә бармы менә шундый? Безнең бар, безнең шуеныбыз бар шундай. Ул мондай төсле түгел. Һәрвакыт 8 мартка яңа елга нәмә дигән бүләк барасың да аласың, вачасың. Сөйлеп туймыйлар шундай берләргә. Әйтеп куйым әле. Рәхмәт. Иратка ират әйткән кебек, җәмәт. Вот, анда алкалар берләр алганчы менә, айтынып таба бирдең. Вот, Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә һәм инде әлеге савыт сабаларны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез һәм бар алар Казанда да фирменный кибетләре Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан булса берсе, икенчесе Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк Сәүдә үзәгенең беренче катында. Шул кибетләргә керәсез, аласыз, җаныңыз теләгәнне сөйлисез дә алып кайтып игезә кулланасыз менә шулай. Рәхәтләнеп. Я, спонсорларыбызга рәхмәт. Сез инде эшкә керешсәгез дә була. Хәерле Я, сәгатьтә. хәерле сәгатьтә иде. Ә без көрәшәбезме? Сез Безнең җиңүче булырга тиеш. көрәшәсез. Менә Әтисе алай булай син җиңсәң, бүгенге көннән башлап син пешерәсең иде. Әйбәт. Синең ихтыярында. Менә утырыйк менә. Син беләсезме, иң беренче эш булып, менә тапшыр син аны. Менә. Хәреше. Татлитен дә яса. Так, безгә нәрсә кирәк булды? Мин сиңа ярдәм итермен инде. Су белән кәстрүл кирәк булачак. Су белән. Йомырка. Йомырканы пешерергә. Аларның içinde бәлки кәстрүлләр дә бар, нәрсә Әйе, Кукмараны шул. күрәсезме ди. Ой, ма. Ирдән балаларга теге ботка әзерләп биргә. Үзеңә. Әтисе миңа шундай кирәк. Менә. Ишеттеңме, әтисе? Әйе. Әтисе дип дәшәме Шулай. Син ничек дәшәсең? Мин иркәм дим. Ой, бәхәттә. Өйләнешкәнегезгә ничә ел? Сорыйм әле. 4 булды, безнең быел 7 той булды. 7 декабрьдә. Әле бөтен нәрсәсендә бер икән, теге җитен икәнен дә. Yo, аны батмыйча гына салырга. Без аны бәйрәм итәбез. Бер ике йомырка җит. Әйдә, жәл түгел, ичне сал бар бит әле ул. Тавыклар Аллага шөкер салып торалар. Ишне салыйммы? Сал ичне, берсен ваты Ишне башларбыз. салыйммы? Булсын. Безнең коллектив зур, беләсезме? Риза. Тагын бер әле, тагын берсе я. Пешейде. Шешек. Аллага шүр. Син райлыйда дәшәйтеге. Хатын булмаганда. Әпсен төрсен дип кенә бишә. Яки утын кабызмый чыгар. Саны юк шулай. Төрсен, пешсен әле бар. Шалт. Yok, кара, син Ул битендә. әнигә, минем әнигә барып ашарга ярата. Качып кына. Так, алайса шундый сорау. Шундый сорау, син бит студент булган кеше шулай бит. Әйе. Син кемнәр белми, безнең Леногорск җегете, авылы. Яңа Иштирәк дигән авылда. Әйе, яңа авылдан заманында син бит студент булган. Тулай торакта яшәдеңме? Юк. Мин Тулай торакка кунакка гына бара идем. Менә әйтеп куй, ничек Тулай торакта яшәп өйрәнмәгән пешерергә дип утырам әле, мен шуңа аптырап. Бай фатирда булдыгыз инде. Туганнарда яшәдеңме? Дусларда, әйе. Үзең Дусларда пешерергә туры килмәде студент вакыт. килде. Студент чакта пешерә идем мин. Ашларда пешерә идем шунда. Ләкин мин бик узак пешерә идем. Шуңа күрә мин әйтәләр иде. Ой, син узак Син пешерәсең бар. пешергәнче. Әйе. Син пешергәнче без картаеп бетәбез монда. Так. Эшләребез агара дип. Менә хәзер картина булды. Я, ул бер үзе генә түгел, Камал театрынан безгә егетләр килгәне бар бит инде. Әйе. Алар да шулай кыланалар. Инде Казан җегетләре әле. Мин Юк, әле бүтән авыл дә җегетләре. пешерәләр. Авыл җегетләре ни дип уйлаган идем. Әйе. Казан җегетләре шулай нишләргә ни дип. Райләле шәйне дә менә кайчан өйрәндең әле бер ике атнарик кенә шәй пешерергә иде. Әйе, мәтрүшкәләр Шунлап салып. торып менә Мин урындык бирегез, мин утырам. Мәтәмәтисе син Авыл ясап. җегете мисен бу? Әйе. Авылдан килеп. Ә син шәһәр кызы, Казан кызы. Казан кызы. әйе. Казан кызы 9-нчы сыйныфтансың. Театр училищесына кердем, Казан Әйе. театр училищесына, укырга кердем, Илдар Хайруллин курсына. Актрисалыкка. Актриса булдым. Һәм таныштым. Таныштым Раил Кая белән. таныштың менә? Ничәнче курста? Икенче курста без таныштык.
миңа хәтта язалар иде. Ничек син ул артистны үзеңә карата алдың дип шулай йолдыз бит инде. язалар. Студентка кызлар. Ул Раил укып бетергән инде. Дөресен генә әйткәндә, аны мин тапмадым. Ул мине күзәтеп йөргән. Мин бит инде студентка буларак, Илдар абый безгә бит инде спектакльләр карарга куша. Көн-төн без спектакль карарга барабыз Камал театрына, шунда баскыч төбендә. Без студентлар. Шунда Раил мине күргән булган. Тукта, менә Раил спектакль бар, Харис, һаман бер кыз тегендә утырган чатыр. Анда кызлар күп инде, эшләр инде. Ике яктан утыралар. Карап тордым да. Син спектакль уйнар урынга. Аннары тагы кая. Аны иң беренче күреп алуың. Иң беренче театрда күрдем. Аннары Алкаларыма хәтерли ничектер менә мин киемдә булган. Спектакль уйнаганда утырып торганнан күрдеңме? алар да шунда килгәннәр иде. Әллә сәхнә артына керделәрме алар? Автограф аларга теге фото төшә. Можно сәл? Юк, анда Юк, алай йөрмәдек. Ул вакытта Вакытта булгандыр инде, ләкин теге. Мин алай йөрмәдем. Мин Раилне бөтенләй артист буларак белмәдем. Я әйт инде менә. Күрдең? Күрдем дә, мен әйтәм, бу кыз миңа карамас инде дип эштән уйлап куйдым. Аннары мен аны урамда бер тапкыр күрдем. Ялгыш кына. Ялгыш кына, аннары тагын очраштык шулай. Дискотекада күреп алдың. Дискотекада күреп алдым. Син дискотекага да җирдеңме ни? Яшь чакта булды инде әзрәк. Так. Үскәндә була инде. Аннары кашан күрдем әле мин аны тагын соңгы тапкыр. Бәби спектакленә килгән иде. Анда инде син чакырдың мине, үз анда бит инде. Килгән иде дия. Миңа иң беренче Раил эшләсин җәме. ВКонтакте сайтында Раил үзе язды. Әлдә хәтеремдә, аның менә бик матур җөмлә язган ул миңа. Исәнме Зөлфия, мин Камал театры артисты Раил Шамсуаров, ә син Зөлфия 3 нокта куйган. Шуннан мин башта курыктым да язырга. Мин аны кем икәнен аңламадым. Кызларыма килеп әйттем, училищедагы кызларыма, әйтәм, кем соң бу? Бу бит зәңгәр шәлдә бик матур итеп җырлый торган артист Раил Шамсуаров. Анда бер кыз безне хәтта гашыйк иде Раилгә. Шуннан китте инде. Так, шулай менә. Шулай менә дигәч, мин дә язып карадым. Мин дә аның белән языштым. Шулай ул мине бәби ул мине кинога чакырды. Мин аның белән кинога барга курыктым. Чөнки артист барбер олырак та бит инде курыктым. Мин икенче курста кинога бармыйм дидем. Менә минем бәби спектаклен карыйсым килә ул. Чакыр әле шунда дидем. Менә мин шуны карарга барам. Юк, чакыранда димәдем. Мин шуны карарга барам көндез, иртә, көндез. Шунда шашабыз. Ул Раил әйтә, алайса мин дә шунда киләм ди. Мин дә шуны карыйм ди. Ул бәби спектакленә без дә барган идек. Сизне күрмәдек анда. Бардык балалар белән. Сез Бит инде Яңа ел бәйрәмнәрендә. Шулай бит күрсәтелде. Анда әле Алмаз Гараевларның иң беренче, сез менә иң беренче чыккан вакытларыгыз дип әйтәләр. Шулай бит сез әле анда студент түгел. Менә артист булып эшли башлаган вакытта. Вакыт кына. Мылтык спектакльнән соң чыкты ул бәби спектакль. Хәтерлим. Раз шул чаклар Әйбәт иде ул. Тәсирләнгән идем мин. Сез шул вакытта мәхәббәт. Шунда юк, Раил әле ничектер, ой, бу кыз белән булмас ахрысы дип уйлаган, миңа аннары сөйләде инде ул. Кыска итәкләр кия икән дип уйлаган, ул мине җилбәзәгрәк дип уйлаган ахрысы. Без бит инде кыска итәкләр киябез. Әлбәттә инде ул вакытта яшә, бу яшьгә әле аңа 22 яшь кенә. Миңа бер тирән савыт кирәк. Ой, рәхмәт. Шуннан Кайтырып язышып киттек инде, әле ничектер братнанар язышмадык та кебек әйтәсе. Бу кыскасы, аңлашкан нәтиҗәдә. Нәтиҗәдә йөри ул миңа менә 27-ме? 29 ул миңа тәкъдим ясады. Датлар белән. Датлар белән ул миңа тәкъдим ясады. Минем кызым буласыңмы диде. Мин ризалаштым. Да, аннан соң инде әниләрдән сорап инде әлбәттә, әни әле минем Мәскәүдәге Фирая апам әле Раил турында бөтен аның биргән интервьюларына хәтле башта укып чыгып, кем икәнен белеп, күрдегезме, тикшергән башта шулай ярыймы, юкмы, аннары әниемә шалтыратып, әйбәт җегеткә ошаган Розалия дигән. 30 декабрьдә. Син белдеңме син шулай тикшергәннәрен? Анда сөйләделәр, туйда сөйләделәр. 30 декабрьдә танышырга килдем. Әтәннәр белән. Булачак. 1-2 ел очрашканнан соң бер инде. Юк, безнең яңа елны бергә үткәрәсе килде. Яңа елны үткәрәсе килде. Ә без бит әле танышкан ноябрьдә гына. Бер ай гына әле без таныш. Ничек инде яңа елны бергә үткәрәбез ди, икәү генә ди. Шуңа күрә башта әни әйтә, башта танышам, 30-ы танышам, 31-е үткәрерсез бергә диде. 30-ы таныштылар. Әти әни янына килде. Исәнмесез?
Kildingmi oğlum deyim, aytam kildim dedim. Anlar ayda kirdiler. Çay içtiler indi. Ko'shtanashlarimni. Roil 3 tabaq osh oshag'ani elda xatirimda. Men shunday oshiqqan edim anda. 3 tabaq osh oshag'ani. Qara shuni so'rab turganlar ha. Hoppa. Men hozir oshay olmayman. Men yashak chaqda shunday ko'p oshaganman. Oy, shunday. Hey, Student vaqtda bigirakda. men shunday uyolimda unutdim. Oğlum bir tam bir salayım mı dey? Hayır, Tabakka şey salayım mı değil, degeç. yedi. Men yedim şunu temizleyip maqta başladım. Oşlar iş pişmaklar aşadım anda. Salatlar aşadım, şeyler içtim. Oba, kızım nechiklar oshotib bitirasi bo'lar ekansan mana. Shunday. Yo'lga chiqsam bigirak. Men kelib kirimda o'zi uyimda shekilli o'zimni his etdim. Shunday rahat bo'ldi menga. Shundan 31 kunda jiberdilar. Biz ikkovgina o'tkirdik. Voy, yara. Shunday ko'ngilli. Men kotletni yossayım, ko'kayni bulg'atam hozir. Ayım. Yumurtani. Nar mayonez salam, shunday bir mine kotlet. Hali un kerak edi men, un bormi? Bo'lashaq. Bo'lashaqmi yarar? Men hali hamon rangi to'rayim. Yo, aning qarab endi. Mening bet qo'yni. Pishib chiqqan bit. Yumurta bet pishib chiqqan. Ya, sizning Anlatsın bana, neçe yıl işraştınız da oğayla qilib jiberdingiz. 8 oy ishrashdik. Молодцы, Zakasınız hamidi hozirgi vaqtda sizning qiziqingiz o'sib keladi. Nafisa biz o'sa. Nafisa bugun. Nafisa Qoldi. Nafisaga ish yash. Bog'lar bog'chasidan jiraymi endi? Yuri. Lekin u Jiraymi? tilaganda borayin deb tilamasa. Tirilishi sog'roq bormasa sog'ina. Sazikka boring mali deya. Sizning artist ekanini bilaman, anglayman mana o'ynaganingizni, ko'rgani bormi? Anglay. Mana ularni qish bobayning ishini to'g'ri ekanda anglay. 3 yosh bo'lsa da. Chunki Roil bizni. Kimi Babay ham bor qizi. Ayye. Siz turda kelib turasiz. Shondirroq endi albatta. Amin nik Turnlar kiysang, bo'ying bor. Naq buna qor qizi kerak. Ul bizning kiyimlarini kiyib uyda qish bobay bo'lib tayyor. Ayye. Atishin qish bobay to'g'ri deb aytadi. Nafisa bek erta aldiga yorga to'g'ri kelgan. Yuzuslarga to'g'ri keldi. Ayyo, mening hali ikkinchi sinfda o'quvchi qizim, hali o'shana. Ayda. Babay bordig'i tarxallarni shu deb o'ylayman endi. Yarar. Endi ko'rib turamiz do'stlar, Railda bir nuqtadan ikkinchi nuqtaga borib yetdi, ya'ni yumurqalar bilan pishib chiqdi kebek. Barangini turadi, hozir sening gimbat uraysin qoldi. So'g'an kishir bilan birgalashib sen uni qizdirasing, endi mana agar ko'proq bo'lsa. Sening baranging Mening aniqlik kerak bo'lmasa bizga bersan. yarar. Biz ularni birisida qoldirmaymiz. Sening nasarchi qoldi Zulfiya? Mening hozir raguga to'ray boshlayman. Ragu, kotletni endi hozir. Kotletni endi hozir sholchib qizdiramda men uni. Bitta ketaversalam. Narsani ichib borganini biz birozdan bir necha minutdan ko'ramiz do'stlar. Hozirga bizning tamli kurashimizda reklama. O'zingiz tarjima etib qarag'iz alini. Juring. Sho'laymi? Tarjima etib qarag'iz alini. Sening bilan uchrashuvdan ko'pmi qochib yurdim. Да, я очень много раз увиливал там, прятался от встреч с тобой. Шеф. Кеше 80% судан тора, это торлар 80% чайдан. Достар, Татмус ТВ телеканалында тәмле крашыбыз дәвам итә. Һәм бездә бүген тәмле партнер бар бит. Мәшни тәмле чәйләр белән сыйлаучы фабрика здоровых продуктов дигән шундый компания безгә исем киш матур. Шундый упаковкаларда дип әйтгәле. Коробочкаларда бик күп чәйләр җибәргән. Шуңа әйдәгез тапшыруның уртасы җитте. Чәй ішеп алыйк әле. Бик зур рәхмәт. Дегустациясы. Тәмле чәйләре. Яшел чәй. Файдалы. Бик файдалы. Раил ярата бит. Менә бу фабрика здоровых продуктов чыгара төрле чәйләр, күпме генә төрләре юк монда. Монда иртә дигән менә хәерле иртә дигәне бар. Хәерле көн, хәерле кич дигәне. Яшел чәй бар. Һәм төрле яшьләргә бар. Монда балалар өчен дә бар икән чәйләре. Менә бит балалар чәе дигән үләннәрдән генә торучы имбирле өлкәннәр өчен дәрт истәп җибәрә торган, рух уятып җибәрә торганнар бөтен төрлесе бар. Шуңа сезгә киңәш итәм һәм инде кадерле телевизион тамашачыларыбыз, сезгә дә киңәш итәбез. Үзебезнекеләр менә Казанда чыгаралар менә шундый чәйләрне. Зур рәхмәт. Молодцы, чәйләрегез тәмле. Сезнең дә чәйләрегез тәмле булсын. Матурым, син ясаган чәй бигрәкләр дә тәмле була. Сире нәрсәдә аның? Менә аның сире. Доброе утро дигән чәй яңа көнгә көч бирә. Добрый день дигәне рухны күтәрә. Добрый вечер тынычландыра. Чәйләрегез тәмле булсын. Фабрика здоровых продуктов чәйләрен кибет нукталарыннан эзләгез. Тәмле көрәшебез дәвам итә. Көрәшәләр бездә бүген иҗади гаилә, Камал театры артистлары, тәрҗемәчеләре, Шәмсуаровлар гаиләсе. Я, көрәш дигәннән
Rail inде бәрәңгесен кыздырып алды. Хәзер шунда гөлгә саламдай. Салам. Бүген мен синең күбә ми азрак салырсың дип уйлаган. Юк. Күп булсын, тәмле була бу. Шулай дисең ма? Әйе. Моның янына истәп җибәрәм ди хәзер инде. Суган белән кишер. Әйе. Молодец икән ире, монысын үзе эшләде дә атты менә. Әйе. Трошкач була. Өйрәткәнсең. Болай биеткәнисеңме соң үзең? Гадәттә бит инде. Ирләрне бераз биетергән икән, я? Юк, Ул алай. эштә дә арып кайтамы? Арып кайта, әйе. Кайф булганда әзрәк чабасың инде. Ябасың буламы? Әйе. Ярар, шунда менә сорыйсың килә, я сезнең эшегезгә пешеңез, бик кызыклы специфика. Бигрәк тә Зефиянеке, башы түгел сорасам. Риза. Безгә артистлар килгән, тәрҗемәче беренче тапкыр килде менә. Шунда менә хәзер күз алдына китерик җәмәгать, без Камал театрына кирдек. Сез утырасыз, янәшәгездә кемдер алды ди наушник. Әйе. Будан да кайдыр бер җиргә һәм рәхәтләндереп тәрҗемә тыңлап утыра. Мин ничек уйладым элегрәк. Бүгенге көнгә кадәр. Кеше килә дә, анда аерым бер кеше утыра. Әйе. Артистлар сөйләгән фразадан соң төймәгә басып утыра. Бер нәрсә язылган, алдан ук яздырылган да. Юк. Тәрҗемәне бер тапкыр эшләделәр дә. Йо, битте китте вәссәлам. Анда кеше махсус утырганы мин әле генә белдем. Менә сезгә тәрҗемә итүче кеше Зифия. Я, ничегрәк бара бу процесс? Әйтеп булсаң була безгә. Гадәттә ул синхрон инде, безнең синхрон булырга тиеш идеалда, шу синхрон Шуңа тәрҗемәдә. менә кабинкада ике кыз утыра. Чөнки Әйе. хәзер Галискар Камал Без театрында төрле кабинкада утырабыз. Әйе, төрле әлбәттә белдермәскә. Әйе. Татарчадан русчага тәрҗемә һәм татарчадан инглизчәгә. Инглизчәгә бар. Тәрҗемә бар ике телдә. Әйе. Мәсәлән, кеше беренче сорауны бирәм. Әгәр дә ул көнне ни алучылар булмаса. Андый көн булмый. Урысчага гел киләләр. Урысчага берничә наушник булса да алалар. Алалар. Әйе. Гадәттә күп була. Юк, булмыйча калганы юк. Берүзенә Мин үз юк, безнең тәрҗемәчеләр бар. Эльвира апа безнең бер-берегезне тәрҗемәчеләр. алыштырып. Алар бит Хусейн Әйе, көндә һәр көн эшләп булмый. Әйе, инглиз тәрҗемәчесе инде төрлечә була. Бәлки килмәгән көннәрдә буладыр, ләкин барыбер Ул тәрҗемә кемне итәргә тиеш. Юк, барыбер Синең тәрҗемә. ашап? Юк, тәрҗемәче барыбер тәрҗемә итә, чөнки урыс тәрҗемәчесе дә кайсы вакыт кызыксынып инглизчәне тыңлап карарга мөмкин. Андый очраклар да була. Менә сиңа вәт. Күрә, Менә инглиз сиңа тәрҗемәчесе дә һәр аттракцион. Текст буенча, синдә текст ята инде алдан. текст буенча кайсы Артистлар вакыт нәрсә сөйли? әйе, кайсы вакыт текст буенча да булып чыкмый, чөнки Мәсәлән? артистларыбыз тәртипсезләр. Кайсы вакыт Аны гадәти тамашачы сизми, сиздә бара тек. сизми, аны мин сизәм, чөнки без бит безнең текстыбыз бар. Алар кайсы вакыт я ялгыш кына анда Үзләрен җибәрәләрдер инде, кайсы вакыт үз сүзләрендә кыстыралар. Кайсы вакыт андай башкачарак китергә мөмкин. Шуңа Килеп күрә әйткәннәре булмады. бездә- Карагызлар, сез дөрес тәрҗемә итмәдегез, берәр җирдә. Юк, менә шуңа күрә без дә аларның нәрсә әйткәнен тәрҗемә итәргә тиеш шунда менә. Экспромт. Әйе, эләктереп алырга тиешбез. Әйе. Кирәкмәгән тәрҗемә итеп. Бетермибез инде әлбәттә. Әйе. Чөнки татарчадан урысчага тәрҗемә итү ул чынлыкта бик җиңел түгел. Әлбәттә, мин аны Әйе, чөнки бар шундый татарча сүзләр, аларны бөтенләй тәрҗемә итеп булмый урысчага. Шуңа күрә без Шуңа инде күрә. мәгънәсен алмаштырып шунда әзрәк мәгънәсенә туры китереп, менә үзегез тәрҗемә итеп карагыз әле, жюри. Да? Шулаймы? Әйе, Дамы? тәрҗемә итеп карагыз әле, жюри. Я бу эксперимент шунда менә эксперимент. Минем көбешә шундый хыял була ул шунда тәрҗемәче булып җиргә. Әйе. Берәр экскурсовод сөйләп бара, русча мин татарчага тәрҗемә итеп барам. Им андый хәтта бераз гына тәҗрибәм дә бар. 2 минутлык. Әйе, без шуның белән Әйе, Раил бәхетлебез. ишебез. Ике Әйе, телне дә ишебез. беләбез, шуңа күрә без Менә спектакль. Әйе. Син актер, Риза. Риза, ризамы? Мин килдем эшкә урнашырга, тәрҗемәче булып эшкә урнашырга. Миңа хәзер менә бирделәр анда бирем. Менә я хәзер тәрҗемә итеп кара, нидәрәк тәрҗемәче икән син дип, мине эшкә алучы. Әйе, мин Бу директор. инде Я. атказанган тәрҗемәче, диктор тәрҗемәче. Әйе. Мине эшкә ала хәзер. Менә син татарча берәрсә сез, мин русчага тәрҗемә итеп калып. Эксперимент. Син берәр башта инде спектакльләрне эзлек була. Дилә Фруздан. Дилә Кенә генә монолог. Караган бар әгәр синең анда. Җәмил монолог. Хөрмәтле Зөлфия кем була? Зөфәровна. Зөфәров менә мин сезгә эшкә килдем, әйдәгез менә мине сынап карагыз, әйдә. Әйе. Сырымны беләсең киләме ди? Если хочешь узнать мой секрет, Шеф.
Мин сүзләрне оныттым хәзер. Сирене беләсең киләме ди. Нинди серләр саклыйсың син күңелеңдә, Диләфрүз? Какие секреты хранишь в себя в душе, Диләфрүз, любимая родная? Син минем сиремне белергә телисеңме? А ты хочешь узнать мой секрет, а? Мин яратам сине. Я люблю ж тебя, люблю уже давно совсем инде, как будто раз прям Әбисе сен машина. жеңілін Менә әйттік. минем сирем. Брат, потом. Вот мой секрет. Ләкин мин сиңа аны әйтергә куркам. Но я боюсь тебе это сказать. Яратмый әйтүеңне ишетәсем килми. Не хочу услышать от тебя слов «не люблю тебя», да, боюсь получить от тебя отказ. Әллә сиздеңме соң яратуымны, Диләфрүз? А может, ты уже почувствовала мою любовь, а, Диләфрүз? Әллә хисләремнән көләргәме исәбең? Может, ты намереваешься посмеяться над моими чувствами, а? Синең белән очрашудан күпме качып йөрдем. Да, я очень много раз увиливал там, прятался от встреч с тобой. Менә бүгін А вот сегодня барысы да хәл ителәчәк. все станет ясным, явью, я и да. Внесу ясность в эти любовные мои дела, там, да, Әйбәт, душевные әйбәт. ранения. Сезнең шәп килеп чыга. Килеп чыгам Все, мәләкин. Камал театры! Әмма ләкин әйтәм әле фикеремне. От себя диналарым күп, инансы меня, инаны бұрын, арттарын Біз бит Мәскәүләргә дә йөрибез. Ә безне анда тыңлый өчен урыс халкы, урыс кешеләре, зур кешеләр тыңлыйлар бит инде. Алар әлбәттә әдәби телдә булуын телиләр. Бу бит инде безнең барыбер тормышта сөйләшкән шәрәк тәрҗемә иттегез сез, әмма ләкин алар яраталар безнең әдәби телдә Мен сөйләшкәнебезне. укырмын бераз гына. Әйе. Я обучаемый. Рахмат жабы, рахмат берәү. Сезгә рәхмәт. Берәү, сезгә рахмат, үземне сынап карадым. Менә бит шәп. Безгә дә күңелле булды. Эшләрен шөгыль бар хәзер нәрсә эшләргә. Котлет кыздыра башлый Әйдәгез, битләп. Я актер эшендә менә иң авыры сиңа калса менә тәрҗемәченең инде белдек. Чөнки монда артистлар, актерлар текст буенча да китмәскә мөмкиннәр икән. Әйе. Шаяралар шулай. Шаяралар, Әйе. Шаярулар да булгалый аларның. Яңа авыр артист өченме? Әйе, менә синең өчен, артист өчен, гомумән башкалар өчен дә әйтә аласың. Ул авыр дип инде иң беренче шул җаваплылык хисе. Шул Текстны онытма. текстны онытмауда. Яттан. Аннары үзеңнең ничек дип әйтергә инде, ниндидер булса, әзрәк дәрәҗәң булса, шул дәрәҗәне төшермәү, планкаңны төшермәү артист өчен иң курыккан әйбер шулдыр дип уйлыйм. Иң озак ятланган спектакль кайсы булды менә? Була бит шундый башка керми торган текстлар. Менә кермәй генә инде. Булай өйрәнеп карыйсың, булай өйрәнеп карыйсың. Менә мин истә калган. Менә хәзерге вакытта түгел ул менә яшь чакта, студент чакта без яшь чакта Шекспирның Мера за меру чамасына күрә шарасын дигән әсәрен эшләгән идек. Ул тәрҗемә авырдыр инде. Анда тәрҗемә Андый спектакльләрне кыен тәрҗемә Шамыков, итәргә. Абдулла абый Шамыков тәрҗемә иткән аны. Так. Аның теле әйбәт, ләкин анда шундый теге выкрутаслар түгел, ничек дип әйтергә инде. Бәйләнешләр. Авыр фразалар. Менә миңа шул истә калган. Мингел сәхнәгә чыгарылдыдан каушый менә шунда. Буталмасам менә ярар иде дип. Югыйсә әллә нәрсә анда текстта анда әллә тапкыр кабатланган уйналган роль булса да, менә шул минем истә калган әйе. Әлегрәк уйнап та хәзер куелмый торган спектакльләрне уйныйсың киләме, кайтартасыгыз килә мәсәлән, мылтык, бишәй мылтыктан хәтерләйм әле. Иң беренче мылтыктан. Кем икән бу дип. Хәзер хәзерге көндә бер уйнар идем мин. Сәхнәдә. Менә хәзерге халәтем белән. Элек бит мин башкарак. Башкачарак. Уйныйдым әйе, анда башта башка төрле уйный. Әле дөньяны күзаллау башка дип әйтәсең. Әйе. Хәзер инде дөнья күзаллау гомумән башка төрле. Хәзер бөтенләй башка төрле дип әйтсәң дә була. Evet. Хисләр сафрак. Бәлки анда әйбәтрәк тә булгандыр. Хәзер инде белмим. Хәзер кайышланыбрак. Хәзер инде уйнарга кирәк. Ярар. Анда уйнарга да бер кирәк булмагандыр. Мин инде беләм артистларның бу хыял әлбәттә инде бу танылу һәм инде синең талантыңны ишел дәрәҗәдә бәяләү әйтик, ат казанган исемнәре алу бит инде халык артисты булу. Һәм миңа калса үзенең дә спектакль куеп карыйсы киләдер дип уйлыйм. Минем алай спектакль куеп карыйсы килми. Юкмы? Алайса стресс. Менә ул соңыннан спектакль. Куегыз әле дисәләр, куеп карар идем. Куеп карар идем. Әйе. Нинди спектакль куярым? Мәхәббәт турындамы? Трагикомедия, комедия, Комедия куеп карар. комедия. Әйе. Ничектер? Үзенең языштыргалаштырганын юкмы? Юк, алай кызганыч языштырган юк. Так, менә миңа бүген илһам килде. О. Туктале Зөлфия кәйбезең мәхәббәт турында. Бәлкем спектакль язып анасын сәхнәдә куярга дип.
Әлегә юк. Андый нәрсәләр. Әлегә син әле яшь, әле уйныйсың әле. Хей, хәзерге вакытта ничә ролең бар? Саныйсың әле? Санаган юк, ләкин Эшләр- шактый әйе. Шактый булай карасаң репертуарны. Анда теге массалар белән бергә Күп җыела. Бер спектакльне дә Раилдән башка чыгармыйлар. Багана булып булса да бастыралар. Массалар. Яр әле хатыны бар, әйме? Аллаһ. Эй, дөньяларда дисәң. Инде сырым син бит инде бөтен спектакльдә башына ахырына хәтта утырасың. Син күрәсең актерларның артистларның ничек уйнаганын. Син бер тапкыр булса да Раилгә тәнкыйть ясаганың булдымы теге? Райдерны. Менә бу җирдә уйнап бетермәдең теге русчасы. Ни доиграл яисә. Бигрәк артык күп уйнадым инде, җаным. Әтисе, әтисе. Тәнкыйтьләргә бик алай яратмыйм, ләкин мин теге үзем артистлыкка Яхшылык укыгач, өчен өчен дип әйе. мин аның нечкәлекләрен аңлыйм, күрәм, беләм бит инде, өйрәнгән бит инде мин аңа, шуңа күрә әлбәттә. Хакым бар диген. Әйе, хакым бар әйтергә. Әлбәттә, ул бит инде башка күзлектән караганда ул нирәк бит инде, мин әйтәм. Менә монда бераз кирәкме иде менә буларын дип әйтәм мин аңа. Кайсы вакыт әтисе менә монда күбрәк җырлар әле зинһар. Җырнары кабарамы шулай дигән? Юк, мин бит аңа теге, ачуланып монда булай иттең дип юк. Өйрәтмә, мин үзем дә беләм. Юк, әдәттә мин аңа киресенчә гел илһамландырып тора мин аны. Тамашачыга спектакль ошаса, артист өчен иң Мин зур аны бәя. канатландырырга тырышам, чөнки артист өчен Бәхетле аны менә аңа ниндидер матур канатландыру сүзләрен әйтсәң, ул чынлап та тагын да илһамлана. Сүгеп кенә торсаң, кыен дип уйлыйм. Әлбәттә, инде аннан соң. Әйе. Инде тормыш. Менә спектакльне рәхәтләнеп тырышып уйнасаң, Жан тәне биреп. зрительдә тамашачыга да ошаса, үзеңә тагын да Рәхәт була. 100 кат ничектер рәхәт була. Канатланып Сүз белән әйтеп кайтасың. бетә. Әйе, чынлап үзегез дә беләсез бит инде сән. Аны Камал театры. Аны бөтен Сизәргә кирәк. Ярга кирәк. менә. Әйбәт. Я мин беләм бит әле җырлый да. Син шигырьләр. Әйе, мин шигырьләр укырга Әйе, яратам, шундый менә. монологлар сөйлим. Берәр без гомумән безгә күбрәк инде җырчылар килә. Әле яйны. Сез килә башладыгыз рәхәт. Театр артистлары. Театр артистлары бездә күпчелек гел тизәткеч әйтәләр инде. Дикция өчен дә кылдыр диде. Мәсәлән тиз генә ят, берсенә тиз генә. Бишбашына. Атын беләбез башканы әйтсен. Атын Аттым карга төште, карга төште, карга шул карганы карар, өчен карга җыйган карга. Менә Камал театр артистларына тизәткечләр әйтәләр. Әйе. Син җырлый икәнеңне беләбез. 4 җырың бар дискыда. Менә сәнгәр шәндә җырлаган диделәр. Шундан белеп алганнар танып, я. Бер куплет кушымта безгә җитә. Әйдәгез. Сәр яраткан җырны менә күңел турында җырткан бәлкем. Бәлкем Зөлфиягә атап. Сандугачны тотсаң иде, талга тезелгән чакта, сөйгәнеңне күрсәң иде, җаның өзелгән чакта, сары сандугач тотаем, телен ничек утаем. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек онтаем. Батасым, Раил, кем суара? Миркәй белән Айсолдан Все булгандыр. спектакльдән. Әйе. Сез килгәнегез бит анда карарга. Килдем. Мин сезне күрдем. Так, да, бик мощный спектакль. Ай, ана. Теге әйтәр дә берничә көн әле трендергәч. Китеп булмады ул спектакльне. Артистлары ничек китәләрдер менә. Мин Титаникны карарга шулай булган иде. Бер атна уйлап Уйлабыймы? җиргән. Менә буда да бик уйландыра торган булды. Я, безнең кәтләр пешәр, агу пешә, син тиз генә хәзер саатларын турада. Монда мин тиз. Так, менә син Мөхәммәтҗан. турка. Бик зур рәхмәт сезгә. Синең бит инде салатың була кишер, пешкән кишер, йомырка, кукуруз һәм майонез. Майонез. Я, син инде әйдә салатны. Әйе. Эшлитер, безнең кәтләр пешәр. Әйе. Инде сиңа бер бирем әйтәсем килгән, син бик матур шигырьләр укыйсың дип, сөйлисең дип әйтте безгә Раил Шамсуаров дигән кеше. Хәзер. Бик мактады. Әйе. Берәр шигырь. Әйдә мин үзем ала син шигырь сөйлитер. Ярар. Ярдәм итим әле. Рәхмәт гүзәл. Так. Берәр шигырь. Кая ашыгасың, дөнья куып? Тукталып бер башың күтәрче. Караны, өең түбәсендә ничек гөрли аппак күгәрчен. Дөнья куып, дөнья күрми калма. Йөгереп узма вакыт арасын. Вакыт табып чык син табигатькә,
һәркем тарта тормыш арбасын. Сыклана бел, күзәт табигатьне. Ул бит мохтаҗ безнең күрүгә. Битараф һәм игътибарсыз булу алып бара аны үлемгә. Вакыт тап син тагы моңлы җырга, шигырь укырга да вакыт тап. Эшне аны атта эшли дустым. Син бит кеше, укы бер китап. Яшәү яме гүзәл табигатьтә. Табигатьсез кала күрмик без. Рухи ачлык ди башына заман, вакытыннан алда үлмик без. Дөнья куып, аны кем тоталган? Бу тормышка дөрес иярсин. Кара әнә, өең түбәсендә, ничек гөрли аппак күгәрчен. О, ишәп булды бу авторы. Я авторы кем инде? Наил Касым. Язып бирсез әле җәм. WhatsApp'тан җибәрәсе шул шигырьне. Бәйт матбар чынлап та. Гуман синең үзеңнең тәрҗемә иткән вакытта бер тапкыр. Эх, нәби чыгып уйнар идем дигән. Дә килгән башка. Әле без сине Камал театры сәхнәсендә бер кашан күрергә мөмкинбезме? Әллә инде булды син Мин тәрҗемәче буласыңмы? концертлар алып барам, алып баручы буларак күбрәк менә мин хәзер шулай йөрим, алып баручы буларак та. Уйнарга әлбәттә бардыр инде, ул бит инде 4 ел юкка гына укымаган. Хәзер дә әле минем әле дә укыйм бит, әле дәвам итәм. Һаман да актрисалыкка укыйм, 9 ел укып та. Ярар бирсен Ходай. Ярар барсыдан яхшы булсын дигән теләктән без инде нәрсә дуслар, безнең монда бит нәрсә пешеп чыкты. Шыпшыкта Безнең хәзер без тагын бүленеп алырбыз берникадәр рекламаган. Ул вакытта безнең рагу да пешеп чыгар. Котлетләр пеште, синең салатың нәрсә ясыйсы калды? Салатың инде була. Салаты матур салат була, ул шундый гөмбәле салат дип атала. Гөмбәле матур салат була. Хәзер монда инде аны әзерләп бетергә шулай бик күп вакыт кирәк түгел. Раил молодец. Менә ирең уңган икән. Менә Сада булыр икән. Аның бит. Шуның хәтле. Шал Мөхәммәтҗан тагын. Әлләнсә башка торып тормады. Я буларга дегустация ясаучы кеше чакырасы булар инде ул. Ул кеше үзем булырмын. Берничә минуттан әйе. Хәзергә тәмле карашыбызда реклама. Раил Шамсуаров гомерендә беренче тапкыр бәрәңге кыздырды. Минем дәвани сөйрәткән. Зөлфиянең дәванысы түгел инде, әни булып чыга. Төшә. Әйе, шул төшә түгел инде, әни. Әни. Казандагы Сөзсез әни. дип әйтергә яратмый Раил. Әни Я мин дип. буларга әйтәм. Бу гаделсез көрәштә кем җиңгәнен әйтеп тормамын. Тапшырубызның бик күңелле һәм дә бик тәмле вакыты ул да булса, сезнең пешергән ризыкларга дегустация ясау, аларны кап карау, хәзерне үз билгемне әйтү мин бик яратам бу эшемне. Бик теләп башкарам, тәкъдим каратып. Соңгы вакытларда үземнең принципыма бераз хыянат итә башладым, чөнки һәр вакыт бу яктан башлыйм, бу яктан башлыйк әле. Дегустация ясауны. Раил Шамсуаров гомерендә беренче тапкыр бәрәңге кыздырды. Ничек кыздырды икән? Әйенче кыздырды икән. Так. Карайып. Тойдыракта яшәгән булса, Кемне булсын? белер идек. Ничек? Ярыймы, ярыйсы? Беренчегә. Эрдә киттем. Молодец. Менә бит. Рәхмәт. Әйбәт, салат. Салатның 3 ингредиенты бар монда. Әйе. Пешкән кишер, йомырка һәм Кукуруз. кукуруз. Ну, майонез ям булгатып. Салат та бар. Салат яфрагы. Кемнең дәвани сөйрәткән? Зөлфиянең дәванысы. Дәванысы түгел инде, әни булып чыга. Төшә. Әйе, шул төшә түгел инде, әни. Әни. Казандагы Сөзсез әни. дип әйтергә яратмый Раил. Әни Я дип. мин буларга әйтәм. Әйе. Ал аңласың өчен. Әйе. Бара булган бит бу. Шулай булсын. Аш Буга булсын. шәтисе бу көннән алып. Мин башлыйм инде үземнең Кулинар карьерамны. Әйе, карьерамны. Кара бу тәмле Аш булган бит булсын бу. Бу тәмле булган, бу бик тәмле булган. Ходаем. Рәхмәт сезгә. Шәп так минут. Яңа эшенчкә килеп калганнар. Так. Бик гади дә булды, ләкин тәмле дә булды. Салат башта, салат башта. Бу салат инде Ул әзрәк торырга тиеш әле, әлбәттә, холодильник. суыткычта бераз гына әйме. Әйе. Теге русча әйтәләр инде өлгереп җитәргә тиеш, әйме? Әйе. Ярар. Котлетны бик тиз пешердең. Хәзер менә ясыйбыз. Уңган микән? Әйе. Салат. Хәзер беләбез. Кызы әнисен уздырган. Шулай.
Гәйбәт. Рәхмәт. Ай, Рәхмәт. искиткеч, шунау да бик тәмле. Ышанам мин. Анысы да әйбәт. Сыда әйбәт. Әйбәт, Ләкин- монсы. Монда ничектер әйе. Бу рагу. Башкара. Әйе, Раилнең яраткан файдалы Жеңел риза. ризыгы, әйе, җиңел ризык. Чөнки башканы пешерергә вакыт юк. Әйе, тиз-тиз. Вакыт булмаганда гына. Так. Җиңел бит. Җиңел, рәхмәт. Һәм инде монда Кәклит. панпара туш, Кәклит. котлет, котлеткә әле бер соус ясап куйсаң, шуны Әйе, шул. майонезлы сарымсаклы бер разына шуңа мар. Кирәк иде, әйе. Ә? Каймак белән кирәк иде. Коймак белән әйе, коймак белән. Чөнки дөрес тукланабыз ди. Кайнар килеш шәп бара ул. Пешкән, Раил. Пешкән. Пешкән. Мин монда инде бу гаделсез көрәштә кем җиңгәнен әйтеп тормамын. Раил, син барысын үзең аңладың. Син бик бәхетле. Әйе. Ир-ират дип саныйм мин. Инде шундый пешерә белүче тормыш чәчәгең бар. Һәрвакыт үзең белән янәшә. Теге тамашачы залында булмаса, син аны беләсең. Бару кайдыранда күзәтеп торганын син шулай бит. Шуңа нәрсә битәм. Бик әйбәт килеп чыккан, бик тәмле икегезнеке дә, Раил. Молодец, син дә. Һәм шуңа күрә. Сезнең пар безгә бик ошады. Без сезгә 2 бүләк тапшырырга булдык. Икене. Бер юлы тапшырыбызның генераль спонсоры Күкмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыятенә менә бу искиткеч шәп таба. Таба сиңа димәк, я Раил әйдә. Менә Узсы зурсы. кулинария өлкәсендә, пешерү өлкәсендә, ашсу өлкәсендә үзенең осталыгын арттыр яме. Әйе. Сөйләштек. Фильмер әйбәт була. Син инде Зөлфия гаиләңә Капшыр. Монда җитә, боткала белән Әйе, боткала кызыгызга, пешерә. үзеңә дә, Әйе. үзеңдә миниатюрный гына менә. Шуңа күрә менә Зур мондый шәп, кечкенә, ләкин бик функциональ кастрюль Әйе. сезнеке булачак. Зур рәхмәт сезгә. Барысы да бер гаиләгә кайта инде. Сүзгә юк. Табасы да минеке. Шулай булачак, шулай булачак. Инде безнең бу спонсорыбыз Күкмара заводына сез языла аласыз. Инстаграмда, ВКонтактеда, популяр социаль челтәрләрдә алар бар. Алар һәр даим төрле акциялар үткәреп торалар. Төрле ризыклар пешереп, анда фотога төшеп, һәм инде төрле акцияларда катнашып, сез хәтта үзегез дә төрле савыт-саба ута аласыз. Бүтән Камал театры белән катнашсагыз да була. Каршы түгел. Һәм инде сез әлбәттә кадерле безнең телевизион тамашачыларыбыз. Яшәм Суаровлар, бик зур рәхмәт килгәнегез Сезгә өчен. рәхмәт. Менә камера сезнеке. Бер-ике теләк тамашачыларга. Без бик шатланып килдек, бик дулкынланып килдек, бик зур рәхмәт сезгә. Без үзебезгә яңа һөнәрләр ачтык. Менә һәм савыт сабалда булдык. Барыгызны да яңа еллар белән тагын бер котлыйсы килә. Һәм туганнарга бик зур сәламнар. Без сезне яратабыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Спектакльләргә килегез. Әйе, иң мөһиме. Мин дә үз чиратымда сезгә зур рәхмәтләремне белдерәм. Чынлап та бик күңелле булды, бик күңелле тапшыру икән, бик күңелле икән Бик сездә. сау, Әйе. Мин дә үз чиратымда бөтен туганнарга, Иштирәктәге әтиәнибезгә, Казандагы әтиәнибезгә, барыбызга да, апаларыбызга, туганнарыбызга бөтенесенә дә кайнар сәлам. Яңа еллар белән сезне. Камал театрына рәхим итегез, без сезне бик зарып көтеп торабыз. Бергәләп шулай яшәргә насыйп булсын. Хәзер инде Камал театрына үзем дә баргач, янәшәдә берәр русча тәрҗемә итсәм белермен дә. Зөлфия Шамсуарова тәрҗемә итә бит әле моны дип. Иҗади уңышлар, гаилә бәхете бик матур пар булып әле киләчәктә бик күп үрләргә менәргә язсын, яңа үрләр, яңа уңышлар, яңа спектакльләр, яңа рольләр. Һәм бу мәңгелек очрашып торырга язсын шулай. Яме, тагын килегез әле чакырып көтеп калабыз сезне. Рәхмәт. Күрергә шат булабыз. Үзебезнең бу аш бүлмәбездә. Инде кадерле дуслар, сезне дә тагын бер кат яңа еллар белән тәбрик итәбез. Яңа еллар, яңа бәхет, яңа шатлыклар килсен. Һәм әлбәттә инде яңа рецептлар тәмле көрәш тапшыруында. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне Татмус ТВ телеканалында атна сайын күзәтеп барык. Сау булыгыз. Сау Сау булыгыз.